Assalamu alaikum. Hoş gelipsiz benim kanalıma Sultan Süleyman tavamlarına. Ben bugün sizlerge peçenye, bir çok güzel, bir tatlı, içinde kokosovi struşka bile pişirilgen kurabiyeni ili peçenyeni ben sizlerge kanaka kılgenimde bugün sülep ve kursatıp gitemin. Birinci biz Кожна башлайбыз. Моның өчен без алабыз 125 грамм маргарин, шидрелета, 1 пакет шәкәр пудрасы. Монда 40-50 грамм булады бер пакетта. 3 кашык какао порошок алдык без хәзер. 1 тукымның сарысы кирәк булады. Монда без 1 пакет ванилин койдык. Мында бір десертный кашык разрыхлитель койдык. 2 неполный толы болмаган чашкада ын керек болады. Хазыр мына шунака кылып майын аралаштырамыз да. Бір чашка ыныбызны койып, камырыбызны баса башлайбыз. Мына бу икинчи чашкасын баскандан кейин аз гына 5-10 минут күтәмез дә. Пока içine начинкасын кокосовый стружкадан башлаганча. Менә камырыбыз нинди гүзәл булды. Бу камырыбыз безнең кумлы камыр, песочный камыр диләр. Менә хәзер алып куябыз да içine башлайбыз. Шәкәр пудрасы кирәк булады. Тукымның агы и кокосовый стружкалар кирәк булады. Менә мин монда 1 пакет тулы, значит, мында 60-70 грамм шәкәр пудрасы и 1 чашка толмаган кокосовый стружка и 1 тукымның агы кирәк булады. Әгәр кемдер тукымның хидын яктырмаса, мында ванильный шәкәр или ванилин куешы мөмкин. Менә бу безнең камырыбызның içine куела дигән начинка булады. Бу безнең кокосовый стружкадан. Менә шунака кылып, шарик алып, için думалак кылып ачабыз да. Шунака кылып, içine кийин бу кокосовый стружкадан кылынганын куябыз да. Капатып, бикләп менә хәзер шарикка охшатып, продвинга кагазны яеп, үстенә тизеп куябыз. А духовкабызны без көтәрәбез 160-170 градуста 20 минут 20-25 минуткача. Газыгыз бик иссе булса, үзегез карагыз. Әгәр иссе булса, үзегез карагыз, градусларын үзегез тикшерегез. Менә шунака кылып бары камырыбыздан бу печеньеларыбызны или курабияларыбызны ясап бетерәбез. Нинди гүзәл, чирайлы, татлы чыкады. Бу безнең печеньебез. Да безнең 16 штук чыкады. Кейин моны без пешкәннән кейин безнең камырыбыз, беләсез, кумлы булганга, ул исседән аз гына партлайды. Аннан курыкмагыз, еш нәрсә булмайды. Менә күргәнегездәгедәй, минем монда 16 да печенье чыкты. Мин хәзер моны духовкага алып пешереп аламын. 20-25 минут үткәнче. Күргәнегездәгедәй минем печеньеларым таяр. Бары улар бары аз гына партладылар. Унсыз булмайды бу кумлы камыр. Үстенә хәзер сипеп шәкәр пудрасын столыбызны сервировка кылабыз. Мин сезләрне барыгызны да чакырамын столыма. Чакырамын сезләрне Султан Сулейман тавамлары дигән каналыма. Килегез, күрегез, абуна булыгыз, лайк куегыз. Менә күргәнегездәгедәй нинди чирайлы, гүзәл чыкты бу минем печеньем. Ичен хәзер ачабыз. Ичи дә гүзәл, бик чирайлы, аппак кокосовый стружкадан пеште бу. Мен барыгызга да телим. Якымлы штаха, сау, саламат болыгыз.